Исәнмесез укучылар. Бүгенге онлайн дәрестә арифметик квадрат тамырының үзлекләре белән танышырбыз. Беренче үзлек. Тискәре булмаган тапкырлаучыларның тапкыр чыгышыннан тамыр. Бу тапкырлаучыларның тамырлары тапкыр чыгышына тигез. Кире тигезлектә үтәлә. Бу үзлек шулай ук тапкырлаучылар 2дән күбрәк булганда да үтәлә. Мәсәлән, шулай ук киресе дә дөрес. Икенче үзлек. Санаучысы тискәре булмаган сан, ә ваклаучысы уңай сан булган вакламадан тамыр алу өчен санаучыдан тамырны ваклаучыдан тамырга бүләргә кирәк. Кире тигезлектә дөрес. Өченче үзлек. X-ның теләсә нинди кыйммәте өчен әлеге тигезлек үтәлә. Бу үзлеккә таянып, теләсә нинди X һәм натураль n өчен әлеге тигезлек дөрес. Укучылар, бүген онлайн дәресенең теория өлешендә тапкыр чыгыштан, вакланмадан һәм дәрәҗәдән квадрат тамыр алырга өйрәндек. Күбрәк мисаллар чишү өчен һәм әлеге үзлекләрне куллану өчен практик өлештә көтеп калам сезне.